20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы. Студияда Фәнис Камал Хайырлыкевич, хәзер болашақ темалар турында. Түбән Камадағы күп катлы йортта газ шартлаган. 40-тан артык гаилә үз фатирларынан чыгарылды. Төп безнең инде җимерү ул 8-нче подъездда, 2 квартиранда безнең. Фаҗиганың сәбәпле килеп чыккан, сәламәтлегенә зыян килгән 2 кешенең хәле ничек һәм бу йортта яшәүчеләргә нинди ярдәм күрсәтеләчәк? Барысы хакында тулырак Инзилә Хөсәенова. Батырлык онытылмас. Казанда беренче халыкара фестиваль старт алды. Онда махсус хәрби операциядагы батырлар турында документаль фильмнар күрсәтәләр. Люди должны знать, какой ценой достигается победа. IT-паркта узган ачылыш тантанасыннан Илдар Сафиуллин. Татарстанда итләр белән бергә киек кышларга ау сезоны ачылды. Аучыларга нинди таләпләр бар, аларны үтәмәсәләр җәза чаралары нинди? Бу хакта тулырак Алия Сабирова. Тапшыруны Түбән Камадагы гадәттән тыш хәлдән башлыйбыз. Бүген Вахитов урамындагы күп катлы йортларның берсендә газ шартлаган, фаҗига иртәнге 5-тә килеп чыга. 2 кешенең сәламәтлегенә зыян килде. Тәне тулысынча диярлек пешкән ир-егет хәзер Түбән Кама үзәк район хастаханәсендә реанимациядә. 9 кешегә йорттан чыгарга коткаручылар ярдәм иткән, алар арасында бер бала да бар. Газ шартлау очрагы буенча җинаять эше дә кузгатылды. Фаҗиганың сәбәбе нидә? Зыян күрүчеләргә нинди ярдәм күрсәтеләчәк? Булар хакында тулырак Инзилә Хөсәенова җиткерер. Иртәнге сәгать 5 Түбән Каманың Вахитов урамындагы 11-нче йортта көчле шартлау тавышы яңгырый. Бу кадрлар каршыдагы өйнең видео күзәтү камерасына төшерелгән. Бер мизгел эчендә ялкын күтәрелә, янгын башлана, әйберләр шартлап тирә-якка ача, тәрәзә пыялалары коелып төшә, кешеләр качарга урын эзләп йөгерешә. Мы проснулись в 5 утра от того, что был мощный взрыв. Иртүк шартлау тавышына уянып киттек. Безнең тәрәзә белән бүлмә ишеге ватылып төште. Соңыннан бик көчле газ исе керде. Шундый курыктык, документларны һәм баламны алып чыгып йөгердем. Йортта яшәүчеләр урамга йөгереп чыга башлый. Я подумала, что что-то упало. Башта түбәдән нәрсәдер ишелде дип уйладым. Тәрәзәләр рама белән бергә бүлмәгә килеп төште. Диварда ярыклар барлыкка килде. Өйдә әти белән идек. Нәрсә кияргә өлгердек, шул килеш чыгып йөгердек. Гадәттән тыш хәл урынына беренчеләрдән булып Росгвардия хезмәткәрләре килеп җитә. Йорттагы 9 кешене коткаручылар алып чыккан. Алар арасында бер бала да була. 15 кеше ашыгыч хезмәтләр килеп җиткәнче үзләре чыгып өлгерә. Беренчел мәгълүмат буенча, бүген иртән Вахитов проспектындагы йортларның берсендә газ шартлаган. Зыян күрүчеләр хастаханәдә прокуратура килеп чыккан хәлнең сәбәпләрен ачыклый. Газ җиһазларыннан дөрес кулланганнармы, юкмы, шул да ачыкланачак. 2 кешенең сәламәтлегенә зыян килгән, аларның берсе газ шартлаган фатирда яшәүче 26 яшьлек ир-егет. Аны районның үзәк хастаханәсенә алып киткәннәр. Авыр хәлдә реанимациядә ята, тәне пешкән. Шулай ук бер хатын-кыз да тән җәрәхәтләре алган. Аны беренче ярдәм күрсәткәннән соң өенә кайтарып җибәрәләр. Ир-егетнең хәле авыр булганлыктан республика клиник хастаханәсеннән табиблар чакырттык. Аның тәне 85-90%ка пешкән. Шунлыктан 2-3 көннән хәле тагы да авырырга мөмкин. Хәзер дәвалау планын төзедек, республика табиблары белән элемтәдә торабыз. Газ шартлаган йортка биредә яшәүчеләрне кертмиләр. Бу аларның иминлеге өчен эшләнә. Халыкны вакытлыча якындагы мәктәпкә урнаштырганнар. Алар кайнар аш белән тәэмин ителә. Гадәттән тыш хәл урынында махсус комиссия эшли. Бинага нинди зыян килүен, аның хәзер ни дәрәҗәдә тотрыклы булуын тикшерәләр. Шәһәр хакимияте күрше йортта оператив штаб оештырган. Шалдыда инде шушы газ шартлаганнан соң эшләгән экспертлар һәм конструкторлар килеп үзләрен тәкъдимнәрен бирәләр. Проект эшлиләр бүгенге көндә. Һәм инде шу проект кысаларында без инде төзүчеләр белән тиз арада бу йортны сакка бастырырга ниятлибез. Хәзер йортның конструкциясын тотып тору өчен материаллар кайтарылды. Бу өй ишелеп төшмәсен өчен эшләнә. Әлеге йортны төзекләндерәчәк оешманы да билгеләдек. Әле гадәттән тыш хәлнең сәбәпләре ачыклана. Биредә яшәүчеләр сүзенә караганда, газ шартлаган фатирда әтиле улы гаилә яшәгән, тәртипсез тормыш алып баралар. Әтиләре еш эчә, 26 яшьлек улы да салгалы иде диләр. Гаилә башлыгы бер кайда да эшләмәгән. Күршеләре әйтүенчә, ул бүген иртән фатирыннан чыгып киткән. Улы исә шартлау вакытында балконга тәмәке тартырга чыккан була. Конечно, знаю, я здесь 40 лет прожила.
Мин монда 40 ел яшим, бу гаиләнең дә белән монда бер ир тора иде. Ул инвалид, бер җирдә эшләмәде, гел эчә иде. Ул Чаллыда эшләде, монда кайтып йөрде. Әтисе белән кичә генә талаштылар. Имин гаилә түгел иде. Фаҗига килеп чыккан йортта газ хезмәте белгечләре бер ай элек тикшерү үткәргән була. Барда тәртиптә иде диләр. Гадәттән тыш хәл килеп чыккан фатирда газ җиһазларынан тиешенчә кулланмаганнар дигән фораз бар. Әлегә шартлау чыннан да газ белән бәйлеме юкмы икәнен ачыклыйсы бар. Тикшерү нәтиҗәләре билгеле булганнан соң тиешле чаралар күрәчәкбез. Шартлау очрагы буенча җинаять эше кузгатылган белгечләр газ чыгып утырган урынны ачыклаганнан соң бу йортта тикшерүчеләр эш башлаячак. Росгвардия хезмәткәрләре йорт янында тәүлек әйләнәсе кизү тора. Якын көннәрдә биредә яшәүчеләрне махсус белгечләр узатуында шәхси әйберләрен алып чыгу өчен фатирларына кертергә тиешләр. Инзилә Хөсәйнова, Александр Лихачев, Яңа гасыр каналы. Газ шартлаудан зыян көргән халыкны вакытлыча Түбән Каманың 12-нче мәктәбенә урнаштырдылар. Монда алар ял итә, ашый һәм медицина ярдәме ала. На завтрак мы кормили, каша была дружба, яичко, сыр, чай. 12-нче мәктәптә оператив рәвештә кешеләрне вакытлыча урнаштыру пункты булдырылды. Монда Вахитов урамы 11-нче йортта яшәүчеләр иртәнге, төшке һәм кичке ашны ашады. На обед уже сейчас все привезли организованно. Төшке ашка борщ, ит белән карабудай, ипи, компот алып килделәр. Огурцы, вот хлеб, компот. Спорт залы кешеләрнең әйберләрен урнаштыру өчен каралган. Монда алар җиһазларында алып килеп куяла. Алар сак астында булачак. Кешеләр ял итә алсын өчен аерым сыйныфта бүлеп биргәннәр, биредә китапларда укый алалар. Монда психологлар эшли, табиблар кизү тора. Хәзергә 19 кешегә вакытлыча яшәү урыны кирәк. Алар өчен Кама кунакханәсендә бүлмәләр әзерләнгән. Өстәмә урыннарга ихтыяҗ туган чиракта шәһәрдәге хостел һәм профилакториялар җитәкчеләре белән сөйләшүләр алып барылачак. Түбән Кама телевидениесе белән берлектә Шулпан Касыймова, Яңа гасыр каналы. Бу республикада газ шартлауның беренче очрагы гына түгел, 2021 елның октябрендә шушындый фаҗига Ярчаллыда килеп чыккан иде. Күп катлы йортның 3 подъездына зыян килде. 6 фатир җимерелде, 22 яшьлек кызның гомере өзелде. Шартлау 11-нче подъездның 4-нче катындагы фатирда була. Анда гомер итүче 70 яшьлек ир алкоголизм сәбәпле наркологта исәптә торган. Йортны ремонтлау өчен 80 миллион сум акча кирәк булды. Төзекләндерү эшләре 2 ай барды. 29 декабрьдә халык кире үз фатирларына кайта алды. 2021 елның мартында да Яшел Үзәндә газ шартлаган иде. Анда 2 кеше үлде, тагын 4 кешенең сәламәтлегенә зыян килде. 100-гә якын кешене эвакуацияләргә туры килә. Башка темаларга күчәбез. Казанда махсус хәрби операция батырларына багышланган 15 картина күрсәтәчәкләре бүген Бәшир Рәмиев исемендәге IT-паркта «Время героев» дип аталган халыкара документаль кино фестивале ачылды. Ул 3 көн барачак. Фильмнар арасында хезмәттәшебез, Семни тапшыру журналисты Зөфәр Дәүләтшин әзерләгән картина да бар. Бүген «Казак» дип аталган әсәрне тәкъдим иттеләр фестивальдән Илдар Сафиуллин. IT-паркта махсус хәрби операциядә катнашучылар, хөкүмәт вәкилләре, кино белгечләре, режиссерлар, журналистлар җыелган. «Время героев» дип аталучы беренче халыкара документаль кино фестивалендә СВО геройлары турында 15 фильм күрсәтелә. Татарстан премьер-министры урынбасары Лилия Фазлиева бүгенге шартларда бу фестивальнең бик әһәмиятле булуын билгеләп үтте. Именно документальное кино, как правило, показывает... Нәкъ менә документаль кино чын барлыкны, батырларны, илне данлаучыларны күрсәтә. Аларны карап, безнең илебезгә карата мөнәсәбәт барлыкка килә. Формируют мнение об этой стране. Фестивальдә Татарстан фильмнарда бар. Хезмәттәшебез Семни тапшыру корреспонденты режиссер Зәфәр Дәүләтшин да үз эшен тәкъдим итә. Минем максатым шул иде, кешеләр турында сөйләргә. Тормыш турында шул, безнең егетләрнең тормышларын турында, безнең республикадан анда ярдәм итүләре турында. Казаки фильмы Кырым батальонындагы штурм взводы командирының тормышы, егетләрнең батырлыгы, үз-үзләрен аямыйча көрәшүләре турында. Гомумән һәр картина үзенчәлекле вакыйгаларны, кешеләр язмышын чагылдыра. Этот фестиваль проходит именно в Татарстане. Татарстан ул күп милләтле республика. Бу безнең илнең бердәмлеген, татулыгын күрсәтә. Без бер-беребезгә теләктәшлек белдерәбез. Махсус хәрби операциядә катнашкан батырлар бүген үзләре дә монда күңелдәге хис-тойгыларны сүзләр белән генә аңлату мөмкин түгел диләр. Люди должны знать, какой ценой достигается победа. Кешеләр җиңүнең ничек авыр бирелүен белергә тиеш. Батырларыбыз белән горурлансыннар, илебезнең таянычы булган шундый каһарман егетләребез барлыгын белсеннәр. Фильмнарда ярдәмгә ашыгучы табиблар, волонтерлар, хәрби журналистларга да зур игътибар бирелгән. Халыкара фестиваль быелның февралендә Мәскәүдә башлангыч алган. Тамашачы тарафыннан
Аннан фильмларга карата кызыксыну зур булганга, аны башка шәһәрләрдә күрсәтергә карар кылганнар. Казанда ул 27 июльгә кадәр бара. Фестивальне ел дәвамында Россиянең башка шәһәрләрендә дә оештырырга ниятлиләр. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Лениногорскидан өлешчә мобилизация буенча алынып, хәзер ялга кайтучылар белән район башлыгы Рәгат Хөсәенов очрашты. Хәрбиләр махсус операция зонасындагы шартлар турында сөйли, гуманитар ярдәм өчен рәхмәтен җиткерә. Рәгат Хөсәенов аларның гаиләләрен ярдәмнән ташламауларын әйтә, килеп чыккан мәсьәләләрне хәл итү өчен бөтен эштә җайланган. Лениногорскида Ватанны саклаучылар фондының филиалы ачылды. Өлешчә мобилизация буенча алынучылар да, аларның гаиләләре дә шунда мөрәҗәгать итә ала. Итогами доволен был. Хотел задать вопрос. Яралыларга ярдәм буенча сорау бирәсем килгән иде. Ротабыздан шундый егет бар. Сорауыма җавап алдым. Ответом доволен. Обещали помочь. Все вовремя, все как положено. Барда тиешенчә оештырыла, гаиләләребез көтә, безгә терәк булып торалар. Меня и всех. Убеждаемся, что это встречи и важные, и интересные. Монда очрашулар кирәк булуына тагын бер кат инандык. Егетләр үз хәлләрен сөйли, нинди ярдәм кирәклеген әйтә. Алар белән тыгыз элемтәдә эшлибез. Даже выразить слова благодарности. Яршалыдан махсус хәрби операциягә киткән Ират гаиләсендә куанычлы вакыйга, кызлары туган Сабига Сылу дип исем кушканнары, бу аларның икенче балалары. Әти кеше хатыны һәм кызын бала табу йортыннан каршы алырга кайта алмаган. Ул СВОда. Шатлыклы хәбәрне аңа телефоннан җиткергәннәр. Хатынын тәбрикләргә якыннары, туганнары һәм шәһәр мэры Наил Мәгдиев килгән иде. Ул гаиләгә кирәк-яраклар һәм 100 мең сумлык матди ярдәм тапшырды. Обещали нашим солдатам, которые ушли в зону специальной военной операции, что махсус хәрби операциягә киткән егетләргә сезнең гаиләләрегезгә, якыннарыгызга һәр яклап ярдәм итәчәкбез дип вәгъдә иткән идек. Без үзебезнең сүзебездә торабыз. Быел Татарстанның төзелеш отрядлары хәрәкәте оешуга 60 елы. Бу дәвердә оешма республиканың 6000 студенты өчен күнекмәләрен ныгыту мәйданчыгына әверелде. Сәнәгать тармагын эшче кадрлар белән тәэмин итү мәсьәләләре хакында бүген Яршалының КАМАЗ заводында фикер алыштылар. Предприятиене Дәүләт Думасы депутатлары Әлфия Кагогина һәм Михаил Киселев карап чыкты. Алар мондагы җитештерү белән танышып, яшьләр белән аралашты. Быел җәен КАМАЗда 200ләп студент эшли. Барысы да алдан өйрәнүләр узган. Хәзер күп кенә оешмаларны кадрлар кытлыгы борчый дип белгечләр. Шуңа яшьләрне эшче һөнәрләргә бушлай өйрәтү өчен дәүләт бюджетыннан 3 елга 500 миллион сум акча да бүлеп бирелгән. Быел илдә мондый укуларны 35 мең студент үтәргә тиеш. Студенты сегодня, приезжая на производство, студентлар җитештерүне, яңа технологияләр кулланылганын үз күзләре белән күреп, монда эшләргә теләкләре уяныр дип уйлыйм. Димәк, алар киләчәктә КАМАЗ өчен яхшы белгечләр булырга мөмкин. Бу бик кирәкле эш. примут решение вернуться сюда на рабочее место. Бүген Татарстанга эшлекле сәфәр белән Сенегал президенты Маки Салл килде. Казан аэропортында аны Рөстәм Миннеханов каршы алды. Кунакны республиканың сәнәгать тармагы белән таныштырачаклар. Аңа спорт һәм мәдәни объектлар эшчәнлеген дә күрсәтергә ниятлиләр. Рөстәм Миннеханов Россия юстиция министры урынбасарлары Евгений Забарчук һәм Олег Свириденко белән дә очрашты. Ике арада хезмәттәшлекне җәелдерү мәсьәләләрен карадылар. Җитәкчеләр квартал юстиция дип аталган проект эшчәнлеге турында да сөйләште. Аны Казанның Хади Такташ урамында узган елның августында ачкан иделәр. Биредә халыкка юридик һәм хокукый ярдәм күрсәтү, гражданнарның тәкъдимнәрен тормышка ашыру үзәкләре дә эшли. Бер бинада Россия юстиция министрлыгының Татарстан буенча идарәсе дә урнашкан. Киләчәктә монда тармакның тарихын чагылдыручы музейда ачмакчылар. Илнең баш дәүләт экспертиза идарәсе җитәкчесе Игорь Манылов белән Рөстәм Миннеханов республикада илкүләм проектлар һәм башка программаларны тормышка ашыру хакында фикер алышты. Игорь Манылов сүзләренчә, Татарстан Россиядә экспертизалар ясау буенча икенче урында тора. Республикада дәүләт экспертиза идарәсенең Идел буендагы филиалы һәм бу юнәлештәге тагын 15 оешма да бар. Барысы да яңа цифрлы технологияләр кулланып эш итә дип белдерде Игорь Манылов. Татарстан рәисе Рөстәм Миннеханов республика сәламәтлек саклау министрлыгының яңа бинасында да булды. Коллектив бирегә яңарту һәм төзекләндерү эшләреннән соң күченгән иде. Башкаланың Бутлеров урамында урнашкан әлеге бина мәдәни мирас объекты булып санала. Аны 1914 елда салганнар. Башта 6 ел буе биредә дворяннары банкының Казандагы бүлеге эшләгән. Соңыннан ул табибларның күнекмәләрен ныгыту буенча дәүләт институты карамагына күчә. Хәзер монда халыкны кабул итү бүлмәләре, медицина ярдәме күрсәтү бүлеге да бар. Рөстәм Миннехановка министрлыкның тарих музеенда күрсәттеләр. Комната ожидания. Наверное, здесь мы сделали в таком историческом проспекте все руководители, нарком, первый нарком здравоохранения.
Татарстан премьер-министры Алексей Песошин Татэнерго директорлар советы рәисе итеп сайланды. Мындай карарны бүген хөкүмәт йортында узган утырышта кабул иттеләр. Биредә җәмгыятьнең директорлар советы комитеты әгъзаларын сайлап, киләсе ярты елга эш планын билгеләделәр. Бу елның маенда министрлар кабинеты киңәшмәсендә кабул ителгән тәкъдимнәрнең үтәлеше турында да сөйләштеләр. Анда әгерҗидә җыллык белән тәэмин итү системаларын көйләп бетерү максатын куйган иделәр. Моңа ирешер өчен хәзер районда ремонт, лицензия алу, тарифлар билгеләү юнәлешләре буенча эшләр башкарыла. Кайсы югары уку йортларында яхшы әзерлекне абитуриентларга кытлык булырга мөмкин. Инженерлык белгечлегенә бюджет урыннары кемнәргә каралган? Булар турында бүген Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Татарстанның район һәм авылларында туризмны җәелдерү мәсьәләләре уңышлы гына хәл ителә. 3 ел элек туристлар бу җирлекләрдә кунар өчен урыннар булмаудан зарланган булса, хәзер 10 районда глэмпинг, кемпинглар да булдырылган. Берничә көнгә килеп алардагы истәлекле урыннар белән дә танышырга мөмкин. Экскурсияләр оештырыла. Республикада Идел яры буйлап җәяүләр маршруты да булдырылган. Озынлыгы 350 чакрым. Аны берничә көнгә бүлеп үтәргә мөмкин. Программасын сайлау мөмкинлеге дә бар. Табигать матурлыгына сукланырга, тауларга менәргә, авыл тормышы белән танышырга да була. Пляжларны чистарту һәм аларда уңайлыклар булдыру буенча да эшләр дәвам итә. Моның өчен 177 миллион сумнан артык акча да бүлеп бирелгән. Булар турында туризм буенча дәүләт комитеты рәисе Сергей Иванов сөйләде. Татарстан үзенең кунакчыллыгы белән аерылып тора ди ул. Татарстанда ял итәм промокодын әйтсәң, 5% ташламада каралган. В 2021 году Татарстанда глэмпинглар төзүдә федераль программаның ярдәме зур булды. Моның өчен 47 миллион сум акча бүлеп бирелде. 2022 елда да 271 миллион сум субсидия алдык. Шуның нәтиҗәсендә республиканың 10 районында эшләүче 18 эшмәкәр үз проектларын тормышка ашырды. 219 яңа ял итү йортлары барлыкка килде. Табигать, калкулыклар, таулар, Урал башлана бит инде бездән шушы ык елгасы бик күптән бер 10 еллап инде бер сплавларны үткәрәбез, ләкин бүгенге көндә бик күп сорыйлар, алып та торалар катамараннарны, үзебез дә йөртәбез сплавларга. Шулай итеп безнең инде менә үзебезнең районда тагын бер эшебезнең направление ул балалар өчен ял иттерү, палаткалы лагерьлар оештыру. Бүген Татарстанда киек кошларга ау сезоны ачылды. Рөхсәт ителгәннәр исемлегендә сазлыклы урыннарда һәм болыннарда яшәүче 2 дистәгә якын канатлы бар. 2 сентябрьгә кадәр аларны ау итләре һәм махсус өйрәтелгән кошлар белән генә тотарга ярый. Аларсыз чыкканнар аучылык билетыннан мәхрүм калырга мөмкин. Ау таләпләре турында Алия Сабирова җиткерер. Бу бим 4-нче ел ул хуҗасына киек кошларны тотарга булыша. Олег Сурылев аучылар нәселеннән бала чактан ук әтисе белән урман кырларда йөргән ул. Дед, у него отец тоже был охотником. Бабам да аучы, әти мине үзе белән 9 яшемнән ала башлады. Хәзер улым үсеп килә, аңа да кызык бу. Аудан көч туплап кайтабыз. Бернинди тавыш чыгармыйча эт шулай басып торса, хуҗасына ул кышның тапканын белдерә. Махсус әмердән соң канатлылар янына йөгереп бара, аучы инде очып китүче кышка Оның түшкәсен эт хуҗасына алып килеп бирә. С супругом теперь это наш семейный такой отдых. Пименовлар гаиләсе өчен ау ял икән. 7 ел элек Виталий хатынына эт бүләк иткән. Соңрак 4 аяклы дусларының ау эте икәнен беләләр. Бу шөгыльләре шуннан башлана да инде. Нигездә этләре болында яшәүче кошларны таба. Бүгеннән Татарстанда берничә дистәк киек кышны ауларга ярый, кызыл китапка кертелгән зур шилди, хрустан кебекләрне аулаучыларга җинаять җаваплылыгы яный. Хәзер Татарстанда 60 меңнән артык кешедә аучылык билеты бар. Быел аучылык таләпләрен бозуның 160-тан артык очрагы теркәлгән. Документлар уларга тиешләрен это разрешение на охоту, путевка. Это в закрепленных охотничьих угодьях, общедоступных угодьях только разрешение. И охотничий, естественно, охотничий билет и разрешение на оружие. Більшість там тут мегахатли штраф була инде, нарушение правил охоты, за нарушение способа охоты, это сес охотиться таля, то мында була инде лишение права охоты дурт елгахатли. Сазлык болында яшәүче киек кошларга эт белән ау 2 сентябрьгә кадәр рөхсәт ителә. Этләрсез 5 декабрьгә кадәр чыгарга була. Моның өчен Татарстанда 100-гә якын аучылык урыннары бар. Алия Сабирова, Рамзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Ярчалыдагы Җәмигъ мәчетенең төп манарасына ярамай урнаштырдылар. Бу тантанада катнашырга дистеләгән ислам тарафдарлары килгән. Мәчетнең нигез ташы 1992 елда салынган иде, әмма төзелешкә 18 ел узгач кына керештеләр. Төп эшләр 2017 елда башланды. Хәзерге вакытта мәчет бинасын ак мәрмәр белән ташлыйлар. Тиздән эчке бизәү эшләренә дә керешәчәкләр. Гыйбадәтханә 5 катлы булачак. Ул 3000 кешене сыйдырышлы. Мәчет хәйриячеләр ярдәме белән төзелә. Узган ел 90 миллион сум акча тупланган, быел 26 миллионнан артык. Әлхәмдулиллаһ, менә 7нче айы була, тагын 2 генә ай куясы була. Аллаһ насыйп итсә, ансы инде бераз соңрак, бәлкем киләсе елга Аллаһ насыйп итеп, шулай иттереп инде менә бүген инде мәчет бешендә шулай инде намазны укыячак җәмәгать белән. Коръән китабын укырга өйрәнгәндә беренче гарәп хәрефләрен шушы Җәмигъ мәчетендә өйрәндек. Күзләребездә шатлыгыбыздан яшьләр тула, йөрәгебездә шатлыктан яшьләр тула. Тапшыруыбызны милли мәдәниятләр һәм гырыф-гадәтләр елына багышланган Әйдә Татарстан сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бу юлы Яшел Үзән районындагы каенлыкка юл тотабыз. Күптән түгел анда славяннарның Иван Купалы бәйрәме узды. Аны иң озын көн һәм кыска төндә билгеләп үтәләр. Бу бәйрәмдә ничек итеп киләчәкне юрыйлар, кемнәр насыйп ярларын таба һәм ни өчен суга тәкъия урып җибәрәләр. Бу хакта Илдар Сафиуллин. Сегодня праздник всех земных стихий. Настало время петь и веселиться. Яшел Үзән районындагы каенлык рус әкиятләрендәге мөхитне хәтерләтә. Кунакларны милли киемнәрдән каршылалар, һәр тарафта рус халык көйләре яңгырый. Әйлән-бәйлән уйнылар, тәкъия үрәләр. Кыскасы славян бәйрәме Иван Купалыда. Бәйрәмнең төп сәхнәсендә республиканың төрле шәһәр һәм районнарыннан җыелган фольклор ансамбльләр чыгыш ясый. Сәхнәдә чыгыш ясарга килдек, монда бик шәп, яратып. Без татарлар, но килдек монда. Праздник нам очень нравится. Безгә бәйрәм бик тә ошый. Рәхәтләнеп ял итәбез, аралашабыз. Күңел ачу программасын мавыктыргыч итеп төзегәннәр. Иван Купала, ягъни Иван көне, ул славян халык календарындагы төп бәйрәмнәрнең берсе. Бу чараның аерылгысыз әйберләре бар. Чәчәкләр, үләннәр, ут һәм су. Аны иң озын көн һәм иң кыска төндә билгеләп үтәләр. Элек-электән бу көнне җырлап, биеп күңел ачканнар, учак якканнар, киләчәк тормышны юраганнар, әйлән-бәйлән уйнаганнар. Бәйрәм гадәттә су буенда үтә, бу гадәт бүген дә сакланып калган. Салам тутырылган капчыклар белән көй сынашу, баһадирлар көрәше, учак өстеннән сикереп чыгу дисәңме, нинди генә йолалар юк монда. Халык сәнгате ярминкәсендә җаның теләгән эшләнмәләрен табырга мөмкин. Славян әкиятләре сәхнәләштерелә торган театралаштырылган мәйданчык та эшли. В чем специфика этих сказок, мы их ставим вместе с гостями. Мы берем гостей, раздаем им реквизит. Бу әкиятләрнең үзенчәлеге шунда, без аларда катнашу өчен килгән кунакларны да җәлеп итәбез. Аларга курчаклар өләшәбез, сүзләрен өйрәтәбез. Сәхнәгә чыгалар да славян әкиятләрендәге төрле геройлар булып уйныйлар. В роль. Мы им как бы подсказываем, говорим, что надо делать. Бәйрәм кунаклары шулай ук сәламәтлек беләзеге үрергә, славян язуын өйрәнергә дә өлгерде. Саламнан курчак та ясыйлар. Татарлар булсак та, без бу бәйрәмгә килдек, балалар да катнаша, башка милләтнең гореф-гадәтләрен белергә тиеш, бергәләп тату яшәргә тиеш. Иван Купала ул җәй һәм кояш бәйрәме генә түгел, бу көнне гашыйклар бер-берсенең хис кичерешләрендә сынап карый, ә инде ялгызлар үз ярларын эзли. У нас есть две яблони загадочные, где можно оставить свой номерочек на бумажной яблоньке. Бездә ике серле алмагач бар. Аларда үзеңнең телефон номерыңны язып калдырырга мөмкин. Аннан соң кем беләндер танышкан очракта инде очрашу оештырырга була. Үзебезнең Татарстанда төрле милләтләр һәм дин яктан да без иркенләп, рәхәтләнеп, рәхмәтле булып, һәр берсенә дә менә шундый бәйгеләр, фестивальләр үткәрәбез. Һәм бүген менә Иван Купала дигәндә безнең инде районнарга чиратка басып, менә мин үткәрим, безгә алып килик дип. Шуңа күрә менә ул бәйге үзенең сыйфатын бирә. Бу бәйрәмнең төп бизәге тәкъия, аңа карап мәхәббәт юраганнар, аны болындагы чәчәкләр һәм үләннәрдән үргәннәр, ул тылсымлы көчкә ия диләр. Мәхәббәт тәкъиясын һәркем ясый ала, моның өчен 12 төрле чәчәк кулланганнар. Тәкъия үрелеп беткәч, башка килми, суга ыргытыла. Борынгы юрулар буенча ул су буйлап китә икән, кеше сөйгәнен табачак. Беренче тапкыр электем, бик шатланам, бик куанам, бик кызыксынам, нинди бу бәйрәм
Bu Slavyan bayram milletlerin, Slavyan halkların bayramı hemine şul bayramga indi koşulup takıya kiyerge buldum. Табигать кочагындагы күңел ачулар төн уртасына кадәр дәвам итә. Татарстан һәм тирә күрше төбәкләрдән 35 меңгә якын кунак җыелган. Әлеге чара этно төркемнең чыгышы белән төгәлләнде. Бу тамашачылар күңелендә иң истә калган мизгелләрнең берсе. Яшелзән районыннан Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәетова, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Қозанда yüzü буенча Россия кубогының финал ярышлары башланды. Одна катнашырга Россия һәм Белоруссиядан 600-дан артык спортчы килә. Илебез данын Евгений Рылов, Мартин Малютин, Арина Суркова кебек танылган yüзүчеләр яклаячак. Ярышлар 5 көн дәвам итә. Төп бүләк Бәлдүр кубок Япониядәге су төрләре буенча дөнья чемпионатында куелган рекордларны кабатлаган спортчыларга 1 миллион сумлык акчалата бүләк әзерләнгән. У всех настрой очень боевой. Монда барысы да җиңүгә омтыла. Спортчыларга көрәшү көче өстәр өчен акчалата бүләк тә әзерләдек. Бу карарны кабул иткәннәр өчен хезмәттәшләремә зур рәхмәт. Чөнки уңышның тиешенчә бәяләнүе мөһим. В этом бассейне уже не раз бились рекорды. Казанның бу спорт сараенда инде күп рекордлар куелды. Әле күптән түгел генә сездә узган фина ярышларында дөнья дәрәҗәсендә югары нәтиҗә теркәлгән иде. Шуңа хәзер бу күрсәткеч сакланыр дип өметләнәм. Вот, я думаю, что, конечно, они сейчас будут сравнивать результаты чемпионата мира. Я очень долго готовилась к ним. Озак һәм ныклап әзерләндем. Бу минем өчен бик дәрәҗәле узыш. Күрәсең, шуңа күрә яхшы чыгыш ясадым һәм ярым финалга да уздым. Утром получилось отобраться в полуфинал. Это мой первый полуфинал на крупных соревнованиях. Без элек чалгы белән җирдек. Без спорт ярышларны бик яратабыз. Шуңа күрә бүген монда килдек. Бүгенгә шундый хәбәрләр иде. Барыгызга да уңышлар һәм иң мөһиме сәламәт булыгыз. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Яндекс погода хезмәте хәбәр итүенчә, көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы Азнакайда алмашынучан болытлы һава явым-төшем ихтималы зур түгел. Температура көндез якынча 25 градус җылы, төнлә 15 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама ярчалы, Алабугада болытлы. Һава температурасы монда да 25 градуска кадәр күтәреләчәк. Төнлә уртача +16 градус. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида болытлы һава явым-төшем фаразланмый. Көндез уртача температура +24 градус, төнлә 16 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез якынча температура 24 градус җылы, төнлә +15 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә алмашынучан болытлы һава, көндез якынча температура 29 градус җылы, төнлә 17 градуска кадәр. Чистай, Әлмәт, Мамадышта болытлы һава, көндез уртача температура 26 градус җылы, төнлә +15. Пәнҗешәмбе термометр баганалары 30 градуска кадәр күтәреләчәк. Башкалабыз Казанда болытлы һава явым-төшем ихтималы зур түгел. Көндез 26 градуска кадәр җылы. Төнлә якынча температура +18 градус. Җил уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 749 мм тәшкил итә. Һаваның чагыш тормача дымлылыгы 73%. Җирнең магнит кырытыныш